Бүгін көрнеклі татар драматургы прозаик Туфан Миңнуллинның туына 86 ел. Шул оңайдан Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары Камы-Тамагы районына эш сәфәре белән килде. Алар шагыйрьнең туган ягын, аның исемендәге музейларны тагын да җанландыру турында сүз алып барды. Тулырак алдагы язмада. Кеше китә, җыры кала. Җыры гына түгел, тулы бер чыр истәлек булып кала. Шул истәлекне саклап, киләсе буынга җиткерү максаты белән төрле чаралар үткәрелә, музейлар ачыла. Татар җанлы, милләтпәрвәр Туфан Миңнуллин да бу эшне үзе исән чакта ук башлый. Искиткеч шәхес иде ул беренчедән. Инде драматург, язучы буларак кына түгел, хәтта сәясәтче буларак та. Инде менә безнең Дәүләт Советындагы депутатлардан шундай тәкъдим керде дә, аның туган көн алдыннан аның бер истәлеген барлап кайтыйк әле туган җиренә, туган туфрагына барып дип. Дөрес, минем биредә булганым бар иде инде. Аның белән танышлыгым да минем үземнең күптәннән, бу партия елларыннан бирле без аның белән хәтта 27нче съезд делегатлары булып бергә йөрдек. Әле ул вакытта ул язучылар берлеге идарәсе җитәкчесе иде безнең республиканың. Менә шул вакытлардан бирле танышкан, гел аралашып яшәдек. Һәм бу күнлекле шәхесебезне мин бик сагынам. Бик юксынам мин аны. Бүгенге Дәүләт Советы трибунасында да аның тавышы җитми. Анакы кебек саллы фикерләр җитми. Курыкмыйча, тәвәккәллек белән эшнең, мәсьәләнең асылын әйтеп салу, менә ул безне шул ягы белән бик юксындыра. Хөрмәтле коллегалар, кунаклар, кәҗәнең җыры кәбестә турында дигәндәй, минем дә сүзем ул культура турында, мәдәният турында, шуңарга бәйле мәсьәләләр турында булыр. Туфан Миңнуллинның мемориаль музей комплексына Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары эш сәфәре белән килде. Эш сәфәре дию дә дөрес үк булмас. Хөрмәт йөзеннән, күңел кушканга, драматургның якты истәлегенә дип кайтты депутатлар, җәмәгать эшлеклеләре. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Туфан Миңнуллинның мемориаль музей комплексын булдыруда үзенең бәясез өлешен керткән Лотфулла Шәфигуллин да үз сүзен әйтте. Хәзер басып торабыз Туфан Абдуллович Миңнуллинның үз куллары белән әнисе, әтисе яшәгән өйдә. 6 ел элек монда кайтканда бу өй янган иде. Түбәсе дә юк, идәне дә юк. Бу өйне яңадан эшләп, монда музей ясап, Туфан Абдулловичка, кызганычка каршы Туфан Абдуллович үзе моны күрмәде инде. Монда безнең егетләр үзләренең өлешләрен бик көттеләр. Булышкан спонсорлар егетләр дә күп монда. Шуңа күрә әйтәсе килә, менә бу туган җире Туфан Абдулловичның, ул үзенә күрә бер музей, тамга, нокта булып тора. Аны үзе каршы алган шикелле бу өйдә. Аның менә бу рәсемнәре, фотографияләре, үзе эшләгән, пьесалар язган икенче. Қолдан килгәнчә без монда хайраңлашып эшләп, әле яңадан күлләрен эшләргә хыялланып, тагын да эшләрбез дип барабыз дип уйлыйм. Гомумән, Мәрәт Хуҗа авылы тулысынча Туфан Миңнуллинга багышланган сыман. Татлы суы җилтерәп аккан чишмәсе генә ни тора. Шунысын да әйтергә кирәк. Чишмәгә туктаусыз йөреп тора авыл халкы. Кемдер суга төшә, кемдер олы җанлы шәхесне искә алырга. Ә музей комплексы даими рәвештә кунакларын кабул итеп тора. Бүген көндә менә без 21 депутатны каршы алдык. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә. Менә Туфан Миңнуллин бүген көндә безнең инде менә матур иттереп үзенең музейын калдырды. Менә без моның белән горурланабыз. Бөтен авыл халкы, бөтен безнең җирле үзие горурлана шушы музей белән. Менә күп туристлар монда киләчәк, карыйлар безнең. Без киләчәктә инде безнең команда эшләвен дәвам итәбез. Безнең районның мәктәп балалары бу музейга инде безнең һәр вакытта җөреп торалар. Кызыксыналар Туфан Миңнуллин иҗаты белән, менә музей белән. Без һәр вакытта менә аларны каршы алып торабыз. Бер единица штат кирәк инде. Карап торар кеше кирәк. Әгәр дә карап тормасаң, кешене дә карап тормасаң бернәрсә булмый. Чишмәне дә карап торар кирәк, музейларны да карап торар кирәк. Туфан Миңнуллин үзе исән чагында ук Камы-Тамагы район үзәгендә район башлыгы ярдәмендә музей ачып җибәрә. Биредә легендар шәхес, язучының үз куллары белән урнаштырып калдырган шәхси әйберләре. Бүген монда җыелган һәрбер кеше Туфан Миңнуллин безне үзе кулдан тотып йөри сыман. Бар почмактан да аның җылылыгы бөркелә ди.
Алга таба Туфан Миңнуллин музеенда нинди үзгәрешләр кертергә кирәклеген хәл иткәннән соң, очрашу Туфан Миңнуллин исемен йөрткән паркта драматургның һәйкәленә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Ирих Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.